Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Без бөтен дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребезнең яшәешен күрсәтәбез. Аларның тормышында булган мөһим вакыйгаларны яктыртабыз. Бүген безнең программада Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел. Әзерлек эшләре ничек бара? Нам надо подключить руководителей регионов, чтобы они обратили внимание, действительно разработали свои мероприятия. Иске авыл мәгарифе, Пермь краеннан Айзат Шаймарданов. Беренче кыңгыраудан соңгы кыңгырауга кадәр 1 сентябрьдән 25 майга кадәр үткән чаралар барса татарча үткәрелә. Сабантуй улысын да, кечесен дә берләштерә. Башланып китте балаларның Коръән аятларын, сүрәләрне укудан. Бу бит никадәр тәрбияви чара. Тарихи кадр сәхифәсендә Бакый Урманчы. Ул студияда оештырган тапшыруларда бик теләп катнаша иде. Хәтта сынлы сәнгатькә багышланган тапшыруларны да алып барды. Яңа Җәмигъ мәчете, яңа юллар һәм бәйрәм чаралары. Мәскәүдә хакимият йортында Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуга багышланган оештыру комитетының тәүге утырышы узды. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов катнашында узган бу киңәшмәдә әлеге чарага әзерлек эшләре һәм аны уздыру мәсьәләләре күтәрелде. Исегезгә төшерәбез, дөньяның барлык мөселманнары өчен мөһим булган әлеге бәйрәм Татарстанда 2022 елда майда узачак. Мәскәүдән үз хәбәрчеләребез. Оештыру комитеты утырышы беренче, Татарстан Республикасы инде байтак эш башкарды. Идел буе Болгар дәүләтендә исламны кабул итүнең 1100 еллыгын бәйрәм итү уңышлы үтсен өчен федерация башкалабызда хезмәт итүчеләр белән берлектә төгәл план төзелгән. Чаралар планы вице-премьер Марат Хөснөллин җитәкчелегендәге федераль структура вәкилләре кергән оештыру комитетына хуплау өчен тәкъдим ителде. Төп эшләрнең берсе киләсе елда планлаштырылган Казан Җәмигъ мәчете төзелеше. Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов фикеренчә, дөнья җәмәгатьчелегенә Россия мөселманнарының ничек яшәвен күрсәтү мөһим. Также хотел бы обратиться и напомнить, что на совещании 5 июня в Булгаре прозвучали предложения участников о возможности создания региональных оргкомитетов по празднованию памятной даты и проведения мероприятий на местах. Не только в Татарстане, в Булгарах, а в целом неплохо бы и в других регионах эту работу провести. Илнең барлык мөселман төбәкләрен дәклашларга кирәк дип саный Минтимер Шәймиев. Дәүләт киңәшчесе оештыру комитеты утырышында видео элемтә аша катнашты. Марат Григорьевич, нам надо подключить руководителей регионов, чтобы они обратили внимание, действительно разработали свои мероприятия. Это сблизит очень сильно. Это же, по сути дела, мы же понимаем, что это затрагивает души людей. Тематик конференциялар, очрашу семинарлар ярдәмендә халыкка җиткерү мөһим. Шулай ук планга һәйкәлләр, мәдрәсәләрне реставрациялау тәкъдиме дә кертелде. Шул исәптән профильле басма продукциялар чыгару, документаль фильмнар, билем бирү проектларын финанслау каралган. Взять на контроль этот вопрос, могу пройтись по дорогам. Автодор у нас в курсе, мы уже начали это движение, Рустам Григорьевич, то есть первый шаг мы сделали. Пожалуйста, делайте проектно-сметную документацию. В конце года, по мере, либо будет у кого-то неосвоение, либо будет экономия, мы там средства найдем и как минимум первый этап дорог к концу следующего года реализуем. Значит, берем это все на себя. Значит, что касается по линии памятников, я бы очень просил Минкульт тоже посмотрите с вами вместе еще раз пройдемся вместе по освоению. И я очень прошу Минфин поддержать. Сейчас проект-сметную документацию начнем делать по этим объектам по линии Минкульта. Оештыру комитетының беренче утырышы бик җанлы узды. Шунысы игътибарга лаек. Казанның яңа Җәмигъ мәчете юбилей датасы хөрмәтенә аталачак. Идел буе Булгарстанында ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулу уңаеннан истәлекле медальләр, почта конвертлары һәм Россия банкының истәлекле кыйммәтле тәңкәләрен чыгарырга тәкъдим ителә. Ләйсәнә Сыдретдинова, Дина Газалиева, Татарлар, Мәскәү.
Devam etебез. Россия төбәкләрендә татар телен укыту кими бара. Шуның бер мисалы Пермь крайының Иске авылы. Соңгы елларда татар теле сәгатьләре 2 тапкырга кимегән. Моны федераль үзәктән төшкән укыту программаларына бәйләп аңлаталар. Укытучылар хәзер сыйныфтан тыш сәгатьләрдә татар чаралары оештырырга тырыша. Айзат Шаймарданов Иске авылдагы мәгариф өлкәсен өйрәнде. Иске авыл балалар бакчасында сабыйларны Тукай җырлары белән тәрбияләргә тырышалар. Бакчага аяк басу белән балаларга татарча биюләр өйрәтәләр. Иске авыл балалар бакчасында 40 сабый тәрбияләнә. Соңгы елларда балаларның саны кимесә дә, авылда яңа балалар бакчасы төзеп куя алганнар. Бик шәп рәхмәтлебез без, сөенәбез авыл халкы белән. Менә шушындай балалар бакчасы матур, якты булганга җитәкчеләргә рәхмәтлебез. Шушындай алар ярдәмендә шушындай балалар бакчасы булуына авылда. Татарча китаплар, татарча уенчыклар җитәме сезгә менә ихтыяҗ бар моңа? Татарча китаплар бездә әзрәк. Без аларны заказлап иткән идек, килергә тиеш быел. Ләкин бер күренешкә тап буласың. Татар авылы булса да, балалар күбрәк үзара русча сөйләшә. Алмаз, иди ко мне. Иди. Это алмаз. Ему так. Кайберләре шәһәрдән килделәр ана. Әтиәннәре монда авылда үскәлә, безгә балалар бакчасында урын сорадылар. Аларга урын бирдек, җәй вакытында алар менә шушы балалар бакчасына йөриләр. Ләкин сәбәбе монда гына түгел, мәктәп балалар арасында да русча аралашу популяр. Менә русча сөйләшәләр инде. Нәрсә белән аңлатылар, бер яктан бәлки тирә-якта рус авыллары күп булгангадыр. Нәрсә үзгәрде? Тормыш үзгәрде дип әйтәм, если чынлап алган очракта. Чөнки техника, интернет, телефон, балалар күбесе телефонда, телевизор, бөтен нәрсә рус телендә. Татарча сөйләшү, аралашу җитми, семьядан килә. Өстәвенә җитмәсә, безнең хәзер дәресләрендә киметү килеп чыкты инде. Соңгы елларда Россиядә мәгариф системасында булган үзгәрешләр Иске авыл мәктәбенә дә йогынты ясамый калмаган. Татар теле дәресләре 2 тапкырга кими. Бүген 1-2 сыйныфлар өчен татар теле һәм әдәбияты атнасына 1 тапкыр керә. 9-10 сыйныфларда бары 1 татар теле дәресе генә калган. 11дә бөтенләй юк. Ни өчен кашан кимегәнен дәресләр менә башка дәресләргә күбрәк программа буенча безнең шулай килеп чыга. Шунысы сөендерә, әлеге мәктәптә балалар саны кимеми. Соңгы елларда 120 бала белем ала. Татар теле сәгатьләре кимесә дә, сыйныфтан тыш дәресләр барысы да татар телендә алып барыла. Бөтен бәйрәмнәр безнең, бөтен ярышлар, менә 1-нче кыңгыраудан соңгы кыңгырауга кадәр 1 сентябрьдән 25 майга кадәр үткән чаралар барса татарча үткәрелә. Сыйныфтан тыш сәгатьләрне балалар мәктәп музеенда үткәрә. Монда авылның борынгы тарихы, милли үзенчәлекләре саклана. Менә музеебездә иң уникаль экспонатлар да бар. Шуларның берсе кынҗырык дип атала, ат терисеннән эшләнгән борынгы аяк киеме. Җылы булсын өчен кыш көннәрендә, көз көннәрендә, яз көннәрендә кигәннәр инде моны. Менә таушалып беткән. Бу кынҗырыкка бәлки 100 елдан да ашадыр инде. Шушы халат яисә безгә шыба дип әйтәләр. Шыба саклана. Ул тулысынча эшләнгән киндер җипләрдән. Менә моның тарихын сөйләгән иде бер әби. Бу шыбаны киеп кияүгә чыкканда туй киеме булып исәпләнгән бу. Бу музей гына түгел, монда балалар милли тарихны сеңдереп үсә, үзләренең татарлыгын аңлап тәрбияләнә. Бу киләчәккә өмет уята. Айзат Шаймарданов, Татарлар, Пермь крае. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның 2нче өлешендә. Сабан туй улысын да, кечесен дә берләштерә. Башланып китте балаларның Коръән аятларын, сүрәләрне укудан. Бу бит никадәр тәрбия чара. Тарихи кадр сәхифәсендә Бакый Урманчы. Ул студияда оештырган тапшыруларда бик теләп катнаша иде. Хәтта соңгы сәнгатькә багышланган тапшыруларны да алып барды.
Нинди генә авырлыклар һәм шикләүләр булуга да карамастан, быел илебезнең байтак төбәкләрендә Сабан туй бәйрәмнәре узды. Чөнки татар Сабан туйсыз яши алмый. Бөтен дөнья татар конгрессы мәгълүматлары буенча ул Россиянең 50гә якын өлкәсендә һәм якын чит илләрдә үткән. Быелгы Сабан туйларының соңгысы узган якшәмбе көне республикабызның Балтач районы Бербаш авылында булды. 14нче тапкыр узучы әлеге бәйрәм сабыйлар өчен махсус оештырыла. Башка еллардан аермалы буларак, быелгы бәйрәм район, республика балаларын гына түгел, илебезнең башка төбәкләреннән дә йөзләгән кунакны бер мәйданга җыйды. Алар арасында хәбәрчебез Рамис Сафин да бар иде. Табигатьтә балалар өчен һава торышын махсус әзерләп куйган диярсең. 35-40 градуслы эссе көннәрдән соң Сабан туйга кояшлы җиләс көн насыйп булды. Оештыручылар бәйрәм уздыру өчен авыл янәшәсендәге шул чаклыда уңайлы һәм җайлы урынны тапканнар. Чишмә суларыннан җыелып агучы кичкенә генә инеш янәшәсендәге тау итәге мәйдандагы тамашаны һәр кемгә карау мөмкинлеге бирә. Сабан туй дини бәйрәм булмаса да, барыбер ул безнең гореф-гадәтләребездән һәм борынгы галимнәребез булай дип әйтә. Хәтта кемдер бу мәрҗәнинең сүзе дип әйтә. Өч әйбер бар, динебездән булмаса да, динебезне саклый. Алар milli kiyim, гырыф-гадәт һәм тел. Бу өч әйберне без сакласак, алар да безнең динебезне саклаячак. Бәйрәмгә нигез салучы, аның төп оештыручыларының берсе Җәлил хәзрәт Фазлыев белдергәнчә, моннан 15 ел элек авыл кысаларында гына уздырыла башлаган Сабан туй Балтач чикләрен узып, республика районнарын, аннан тирә күрше төбәкләрендә җәлеп итә башлады. Менә шу июльнең соңгы якшәмбеләренә төбәк үткәрәбез без аны. Балалар инде җәйге яллары тамамлангач бер җыелсыннар, очрашсыннар, мөселманнар күрешсеннәр дип. Мондагы кунаклар арасында Казан, Мәскәү, Санкт-Петербург, Киров шәһәрләреннән килгән кан кардәшләребезне дә күрергә була. Ульяновск мөслимәләре оешмасы зур автобус яулап килгән. Бүгенге сәяхәтебездә аларның балалар Сабан туена без туры килдек. Бу икеләтә бәйрәм булды. Безнең яктан бүген без 20ләп кеше, 20ләп хатын-кызлар белән шушы сәяхәткә чыктык. Алар мондагы динне күреп, мондагы кешеләрне күреп бик хайран калдылар. Мондагы Сабан туена килергә күптән теләкләребез бар иде. Килдек балаларга менә тәрбия, гореф-гадәтләрне, балаларга мөселман дин турында аларга күрсәтергә, аларны алып килеп, карап кайтсыннар дип килдек. Бик күпләр бу бәйрәмгә беренче көннән бирле йөри. Балалар бик яраталар Сабан туйда катнашырга, чөнки монда бүләкләр дә бик яхшы. Менә минем балалар инде хәзер зурраклар үсеп киттек, аларны да алып киләдер. Хәзер кичкенә малай белән генә Фатих улым белән килдек быел. Гаиләбез белән килдек. Ирем әле зур балалар белән мәйданда шаугыр киләләр, намазлар укытылар, әлхәмдүлилләх, бик күңелле. Төркиядә яшәүче 3 балалы Сәйфиевлар гаиләсе җәйге ялларын махсус шушы Сабан туйга китереп туган якларына кайткан. Бик ошый, чыннан да күңелле. Шундый мөселман Сабан туйда беренче тапкыр булабыз. Безнең өчен бу бик зур шатлык. Мөселманнар белән очрашу, дуслар белән очрашу, менә рәхәтләнеп, иң сагынган, чит илдә иң сагынган әйбер менә шушы милләт, дуслар. Өйлә намазы вакыты җиткәч, бөтенесе дә яше карты Сабан туй мәйданында укышында намазга бастылар. Башланып китте балаларның Коръән аятларын, сүрәләрне укудан. Бу бит никадәр тәрбия чара. Һәм карыйсың Сабан туйлышына, тауга таба карыйсың, бөтен кеше башларына япканнар яулыклар, бөтенесе иратлар, түбәтәйләр кигәннәр. Бу бит инде менә тәрбия чара нәрсә ул. Балтачтан әлге репортажыбызны Җәлил хәзрәтнең безне Сабан туйга чакырып җибәргән хатында язылган Мөхәммәд пәйгамбәребезнең хадисе белән тәмамлыйбыз. Мөселман кардәшләр, үзара аралашыгыз. Аралашсагыз, йөзегез нурланыр, калбыгыз чистарыр, ризыгыз киң булыр. Арагызда мәхәббәт артыр. Балтачтан Рамис Сафин, Татарлар.
Muhterem тамашачыларыбыз, хәзер сезнең игътибарыгызга тарихи кадр сәхифәсен тәкъдим итәрбез. Аны белгәнегезчә Рөстәм Нәбиуллин алып бара. Ул үзенең күп еллар дәвамында тупланган архивын барлый. Бүген сүз бөек шәхесебез Бакый Урманчы хакында барыр. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Bir zamanda yaşap icat etken görnekli şahsilerimizin yaşayışın, durmuşun öğrenmek için bugünkü günde mümkünlükler yeterli. Bakı Urmançı, Ömer Beşirov, Nakı Sembet, Sivat Hakim, Mirgaziyan Yunus, Tufan Minnullin hem başkalarının isteliklerini okuysun da şırımızın sulışın dağın da tularak duyasın. Ярый әле бәхеткә шундый язмаларны бертөкләп туплап, тиешле аңлатмалар белән тулыландырып, әзерләп бастырып, укучыларга җиткерүче Рәиф Мәрдәнов кебек галимнәребез бар. Күренекле шәхесләребездән Бакый ага Урманчыны искә алдым. Ул студияда оештырган тапшыруларда бик теләп катнаша иде. Hatta sınlı sənğətkə bağışlanğan tapşularını da alıb bardı. Bakı ağanı fotoğa düşürgən çağında min onun qullarına iqtibar edəydim. Mərmər bulub, mərmərgə sulış ürgən qadrətli qullar bitul. Əğəzir Bakı ağanın gündəliğinə köşəm. 1968 yıl, 24 sentyabr. Düş vaxtında telestudiyadan Klara Mustafina adlı xатын келді. İkinci günü, 25 sentyabrda o bulay yazgan. Telestudiyada сөйләү белән gün uzdı. Sağışını tatarşalap күрсәттеләр. Tekstni үзем düzəltib çıktım, hem үзем оқыдым. Студия халқы бик мақтанлар, яраттылар булса кирәк. Бу юлларны искә төшерүнең сәбәбе менә нәрсәдә. Чөнки бу вакыйгалар минем күз алдымда булды. Ул елларда студияда тәрҗемәләр редакциясе оештырылган иде. Шуңа күрә студияда тиешле аппаратуралар урнаштырылды. Тәрҗемә ителгән фильмнарны бер юлы параллель рәвештә татарчада, русчада күрсәтергә мөмкин иде. Тик иләрдә инде телевизор караганда аны приставка аша карау таләп ителде. Тимәгә башасында үзең теләгән телдә тыңларга мөмкин иде. Ул заманда студияларны Мәскәүдән үҗәт телевидение прокат буенча мультфильмнар, документаль фильмнар белән тәэмин итә иде. Кинохроника студиясында нәфис фильмнарны тәрҗемә итеп тәҗрибә туплаган Камал театр артистлары мультфильмнарны турдан-туры менә дигән тәрҗемә итәләр иде. Документаль фильмнарны без дикторлар укый идек. Ул заманда bir вакыт менә шулай эшләп алдык. Хәзер искә төшергә генә калды. Тәрҗемә редакциясеннән Кlara Мустафина Сагыш фильмын татарчада, русчада күрсәтергә теләп, Бакый ага Урманчыга мөрәҗәгать итте. Бакый ага катнашында Сагыш фильмын менә әлеге технология буенча ике телдә бирү өчен студияга җыелдык. Әмма әле әйтелгән технология буенча аппаратураны кили алмадык. Бакый алдында ничектер уңайсыз да булды. Ләкин Бакый ага чыгу юлында тәкъдим итте. Ул текстны үзе карап, төзәтте. Üstemellerin
язды һәм үзе татарча укыды. Тапшыруны башлап, бүген студияда Сагыш фильмының геройы Бакый ага урманчы дип тәкъдим иттем. Сөйли башлады. Бакый ага үзенә генә хас интонация белән күтәренке рухта менә дигән итеп фильмны укыды. Сокланырлык булды. Әйбәт килеп чыкты. Разве можно их не любить? Назип Джиганов. Я давно знал его и давно мечтал вылепить эту интересную голову. Плотник братское сердце. Прозвище замечательное. Сөйләгәндә Бакый аганың бер фикере күңелгә кіріп қалды. Кәйф бұзылған шағында, илһам җитмәгән шағында мин сагыш белән гомер буе озак еллар дәвамында шөгыльләндем диде. Хикмәт нәрсәдә? Чөнки бит инде ул күргәзмәләрдә күрсәтелгән. Тамашачылар аны тиешле мәгънәдә аңлап кабул иткәннәр. Менә шушы сорау озак еллар минем күңелемдә сакланды. Һәм ниһаять бу сорауны Бакый агага бирү насип булды. Ә бу инде гел икенче хикәя. Аллаһ Тәгалә теләсә, бәлкем киләчәктә дәвам иттерәмен. Тапшыруыбызны Татарстанның халык язучысы Туфан Миңнуллин язып калдырган Татарның әхлакый кодексы белән төгәллибез. Татар кешесе, тирә яуганга кара, без ата-бабаларыбыздан калган матур һәм бай җирдә яшибез. Үзең яшәгән җирнең кадерен бел, аны киләчәк буыннарга пычранмаган килеш тапшыр. Хак сүзләр, исән-имин булыйк.